Хайырлы ерте Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Республика Дәүләт Советының чираттагы утырышы 26 ноябрьдә була. Президиум утырышында онда каралырга тиешле төп мәсьәләләр ачыкланды. Төп мәсьәлә 21 һәм 22-23 елларга планлы бюджет 2нче укылышта тикшерелә. Депутатлар дәүләт казнасының керем һәм чыгым өлешләре буенча фикер алыша. Утырышта шулай ук бөтен Россия халык санын алуга әзерлек, аны үткәрү буенча вәкаләтләр дә тикшереләчәк. Сойлау кодексына төзәтмәләр кертеләчәк. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин күп еллык актив эшчәнлеге һәм парламент белән хезмәттәшлеге өчен президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәровка рәхмәт хатын тапшырды. Бүген Татмедиа акционерлык җәмгыяте Россиянең татар телле матбугат вәкилләре өчен Милли музейда экскурсия уздыра. Экскурсия Татарстан Республикасы журналистика һәм масса күләм мәгълүмат чаралары өлкәсендә Бәллүр каләм конкурсы программасы буенча оештырыла. Курстан үзәгендә узган чарада безнең хәбәрчебез дә катнашты. Төбәкләрдәге матбугат чаралары җитәкчеләре белән очрашуда Россиядә халык санын алу алдыннан эшчәнлекне көчәйтү мөһимлеге ассызыкланды. Милләттәшләребезне үзебезгә тарту өчен пандемия шартларында социаль челтәрләрдәге эшне активлаштыру аеруча нәтиҗәле. Бу безнең Бәллүр каләмнең беренче өлеше була инде. Чит регионнарда торган татарлар өчен чыккан гәзитләр арасында очрашып сөйләшү. Очрашуда ТАССРның 100 еллыгына багышланган истәлек билгеләре дә тапшырылды. Республика бюджеты хисабына алынган ноутбукларны Татмедиа генераль директоры Шамил Садыков тапшырды. 11 елдан бирле Татмедиа акционерлык җәмгыяте 14 региондагы 19 гәҗит белән хезмәттәшлек алып бара. Бу килешү нигезендә без аларга чыгарга булышабыз. Махсус рәвештә таратыла бөтен регионнарга һәм без инде бергәләп аны халкыбызның киләчәге өчен эшлибез. Татар журналистикасында менә шушындый очрашулар безгә бик зур тәҗрибә бирә. Һәм Татмедиа тарафыннан бөтен Россия күләмендә үз хезмәтләре белән тырыша татар телендә матбугат тотучы журналистларны чакырып җыюы ул бик зур мәртәбәле һәм кирәкле чара. Шулай ук без бергә проект редакцияләре белән шартнамәләргә кул куелды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы прокуратурасында медицина ярдәме күрсәтү һәм дарулар белән тәэмин итү мәсьәләләре буенча махсус кайнар элемтә эшли башлады. Кызыксындырган сорауларны тәүлек буе экранда күрсәтелгән телефоннар буенча бирергә мөмкин. Яңа елда Казанда Кремль һәм Киров дамбалары арасында манзара паркы төзелә башлый. Казансу елгасы тирәсен үстерү стратегиясе 10 елга исәпләнгән. Елганың иске үзәненнән Зәңгәр күлләргә кадәр туташырга тиешләр. Үзәк өлештә ул боҗралы булачак, алга таба елганың сул ярыннан китәчәк. Әлеге парклар территориясендә 150 км озынлыгындагы төрле велосипед җәяүле маршрутлары була. Казансу елгасын үстерү стратегиясе территорияне тәртипкә китерү генә түгел, елганың экосистемасын саклау. Шулай ук өлешчә югалткан экосистемаларны яңадан торгызуга да исәпләнгән. Проектны Казан һәм Санкт-Петербург архитекторлары әзерли. Әлеге эшкә экологлар һәм тарихчылар да җәлеп ителгән. Проект быелның ахырына әзер булып шәһәр халкына тәкъдим ителәчәк. Шуннан соң финанслау мәсьәләсе хәл ителә. Татарстанның халыклар дуслыгы йорты дуслар җыелган җирдә дип исемләнгән яңа проект башлап җибәрде. Әлеге социаль проект кысаларында тамашачыларны төрле иҗат әһелләре, аларның шәхси тормышы, гаиләләре, туганнары белән якыннан таныштыру күздә тотыла. Чараның форматы да бик үзенчәлекле, аралашу шәй табын артында бара. Проектның беренче кунагы буларак Татарстанның атказанган артисты, 90нчы елларда зур танылу алган популяр изге ай төркеме солисты Халидә Бигичев чакырылган. Кичәдә Нижгар өлкәсе Шөнвәли авылында Бигичевларның туган нигезенә кайтып төшерелгән видеосюжет күрсәтелде. Сәхнәдә Халидә ханымның туганнары һәм улы Руслан чыгыш ясады. Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов белдерүенчә, дуслар җыелган җирдә проекты һәр пәнҗешәмбе халыклар дуслыгы йортында узачак. Мин инде аптырап та калган идем. Булыр микән халык килерләрме, нинди хәл булыр? Үзең өчен дә куркасың, кешеләр өчен дә куркасың. Без бит халыкны дәваларга тиеш. Без бит халыкка чыгып, дөньяның матурлыгын да күрсәтергә тиеш. Гел боегып кына өйдә утырырга тиеш түгелдер бит дигән кисләр миңа да шап куйды. Менә шунтыклы генә тисә дә шифасы, дәвасы халыкка мин бик риза булыр идем.
Шушы көннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Полиционер» музыкаль комедиясенең премьерасы үтә. Күңелле мизгелләрне хәбәрчебез дә күреп кайтты. Исеме исеменә туры килмәгән идеал исемле участок милиционеры переаттестация үтеп полиция хезмәткәре булырга хыяллана. Отделда иң түбән күрсәткечләр биргән участок милиционеры санала. Ә озакламый переаттестация. Әгәр тиз арада күрсәткечләрен яхшыртмаса, идеалның бар хыялы челпәрәмә киләчәк. Ә премьераның әзерлегенә килгәндә спектакльнең режиссеры Туфан Имаметдинов булай ди. Театрда беренче спектаклебез ни өчен спектаклебез дип әйтәм, чөнки без команда белән эшләдек. Хореограф белән, рәссам белән, рәссам безнең Питердан инде, Санкт-Петербургтан Екатерина Галактионова, хореограф Марсель Нуриев. Без эшебез бу спектакльне куйшылар инде дип әйтсәм була, әмма күп кенә кешеләрдә театрда безгә бик булыштылар. Алар булмаса бу спектакльдә булмас иде дип уйлыйм. Менә актерлар белән дә эшләү бик уңайлы булды. Бу минем быел шушы сезонда беренче премьерам. Аллага шөкер. Мин уйныйм мәктәптә, авыл мәктәбенең пешекчесе Җәмилә ролен. Барысында сөйләп бетермим инде. Оркестрның җитәкчесе Ильяс Камал хәтта милиция киеменнән булачак, ләкин аның хикмәте бар. Кәрим Тинчурин театр репертуарын байыткан «Полиционер» спектакле әле озак еллар сәхнәдән көлдерә-көлдерә тамашачының гомерен озайтыр дигән теләктә калабыз. Алия Галиуллина, Ирик Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.